Selam dostlar. Aşıktan Aşık Siyaşı sahifesi öz için devam edip çirattағы әңгәмәдәші şahın aşığı. Kim дейсіз mi? Bizden bilirsiz. Gittik. Сәрия пәйлә, біз халықны қызықсындырған сұрауға жауап берейік, чөнки біздә бит халық ғайбәтне бик ярата, алар аны азык кебек кабул итә инде хәзер әйме. Без бу сорауга җавап итәсез килгән иде мөмкин булса. Мин бүгенге көн бик бәхетле. Бәхет бит ул ир белән генә яшәү дигән сүз түгел. Ул минем бөтен бәхетем балаларның тәрбияләүгә бирдем. Бөтен бәхетемне балаларымны тәрбияләүгә бирдем. Мин моның белән бик тә горурланам. Минем бүгенге көнне балаларым бик тә тәртипле, акыллы, бик тә итәгатьле, бик тә ярдәмчел. Мин горурланам шушындай малайлар, ир-егетләр тәрбияләгән, яхшы ир-егетләр тәрбияләгән өчен бик тә горурланам. Алар бүген инде үз тормышлары белән яшиләр, белүемчә сезнең инде оныкларыгыз да бар бит. Сез нинди әби Сәрия апа? Нинди әби? Мин дәвәни. Әйе. Сез юмартмысыз, усалмысыз? Нинди ирексез? Мин юмарт та, бик таләпчән дә. Кирәк урынында усал да, кирәк урынында бик яхшы да. Менә шундый әби. Шундай әбисез. Сәрия апа, мәдәлә килдегез, сорауга җавап бирмәдек без. Ни өчен сез бүгенге көнгә кадәр ялгыз? Моның сәбәбе нәрсәдә? Кемне көтәсез сез? Мин беркемне дә көтмим. Мин 25 ел буе уже ялгыз, балаларымны тәрбияләп үстерүгә багышладым тормышымны. Мин моның белән бик тә бәхетле, бик тә горурланам. Димәк, сезнең бөтен яшәү чыганагыз, бөтен бәхетегез, бөтен шатлыгыгыз, тормышның яме, ул сезнең балаларыгыз. Аңлашылды. Ул минем балалар. Аңлашылды. Сәрия апа, әнә сезнеңчә бәхет төшенчәсе нәрсә ул? Һәм тормышта авыр вакытларыгыз күп булдымы? Менә ул авырлыкларны җиңеп чыгарга сез көчкә каян таптыгыз? Ул авырлыклар булды, авырлыклар булмады дип әйтмим. Авырлыклар булды, но алар башта хәзерге көндә онытылды. Алар онытылды. Мин аларның берсен дә хәзер хәтерләмим. Ну авырлыклар күп булды. Миңа авырлыклар вакытында ярдәмгә үземнең энем, бер туган энем Марат ярдәмгә килде, әни, әтием. И шул әни, әтиләр ярдәме белән шушы авырлыкларны мин җиңеп чыктым. Сәрия апа, сезнең коллектив нинди? Менә мин күрәм, сездәге хатын-кызлар гына эшләйме? Коллектив кызлары турында берничә сүз әйтеп китик әле. Дус, тату, бердәмесез һәм нинди ирек сезнең бу коллективыгыз? Безнең коллектив 10 фельдшер эшләй минем кул астымда. Без бик тә бер-беребезгә ярдәмчел. Башыдагы яхшылар, яшьләр, чибәрләр. Иң улысы мин коллективта, мин аларның әниләре. Алар инде сезнең билгеләгән әйберләрне сорап, сезнең белән киңәшләшеп, матур гына эшлисез. Матур гына эшлибез. Сәрия апа, киләчәккә нинди планнар бар сезнең? Киләчәккә нинди планнар? Киләчәккә әле тагын сау булсам, исән булсам, эшләргә насыйп итсен бер 4 ел. Алла бирсә, шулай дип. Алай гына вакытны чикләмәгез әле 4 ел дип. Тагын озак еллар эшләргә насыйп булсын, әйе бит? Ну, озак еллар эшләргә насыйп итсен, яшәргә насыйп итсен. Минем алдагы хыялым, олыгайган көнемдә, балалар хөрмәтендә, шушы 2 балам хөрмәтендә ак әби булып, өйләрнең түрләрендә утыру. Менә шулай булсын. Сәрия апа, район халкына матур теләкләрегез? Район халкына бик зур рәхмәт, үзләренең тавышлары өчен. Мине күп тавыш җыйдым. Мин аның белән горурланам. Рәхмәт яусын. Аларның ышанычларын аклармын дип, акладым һәм аклармын дип. Рәхмәт Сәрия апа, безгә килгәнегез өчен. Гомумән, безнең белән вакытны бүлеп, безнең белән шушы әңгәмәне корганыгыз өчен. Һәрвакытта шулай яшь, матур, сөйкемле булып калыгыз. Ә инде, дуслар, без сезнең белән саубуллашабыз.
Эшегездән тәм табып, тормышыгыздан ям алып яшәргә насыйп булсын сезгә. Киләсе очрашуларга хәтле сау булыгыз.